елда менә без 56 Россия өлкәсендә, 30 чит илдә Сабантуйлар үткәрәчәкбез. Әлбәттә, безнең өчен бик матур итеп федераль Сабантуйны үткәрү, менә бик зур рәхмәт өлкәнең хуҗаларына. Без монда менә 19 тапкыр менә бу Сабантуйны үткәрәбез. Монда бөтен нинди ярдәм кирәк, ничек кирәк, барсы да матур итеп эшләнгән. Әлбәттә, ул татар халкының гына культурасы түгел, монда мондагы коллективлар да барыбыз да бергә. Икенчедән, без бүген килешмәгә кул куйдык. Безнең өлкәләр бер-беребез белән нык эшләргә тиеш һәм монда мөмкинлекләр бик зур. Безнең элек-элегедән аралашу бара, эш бара. Әлбәттә, без аны җитми дип саныйбыз, безгә күбрәк эшләргә кирәк. Шуңа күрә без мондагы хуҗаларга рәхмәт әйтәбез. Монда бөтен шартлар тудырылган. Әлбәттә, безнең монда килүнең файдасы булачак алар өчен дә, безнең өчен дә. Бүгенге матур Сабантуй бәйрәме белән котлыйбыз. Кем генә булсын, ул татармы, башкортмы, бүтән милләт кешесеме, исәнлек, саулык. Әлбәттә, без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, безнең мәдәниятне күрсәтергә мөмкинлегебез бар. Шуңа күрә барысына да, кем Сабантуйга килде, аларга бик зур рәхмәт.